Xayrlı isemiz hürmetli kollegalar, Totar Sözü 3-nji Halkara Nefis Söz televizion belgesine bağışlanan matbuat konferensiyasını başlap jiberiz. Hem bizning bugungi spikerler. Рамил Шыңғызұлы Тұхфатуллин, Татар сөзі белгісінің жюри ағзасы, Татарстан Республикасы Дәулет Советі депутаты, Абдулла Тукай исеміндегі Дәулет премиясы лауреаты, Татарстанның халық артисті. Рамиля Ахмедзекир қызы Сахабыдинова, Шаян ТВ каналының башқарма директоры, баш мөхәррире, педагогика фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре. Ирек Галимулла улы Хафизов, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты, Татарстанның атказанган артисты, һәм Роза Рәшит кызы Әдиятуллина, Татар сүзе бәйгесенең оештыру комитеты рәисе, Шаян ТВ каналының дубляж студиясы җитәкчесе. Спикерларга сүз биргәнче кыска гына бер ролик карап узыйк. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе Татар сүзе 3-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесен игълан итә. Чыгышлар проза һәм шигърият номинацияләрендә бәяләнәчәк. Бәйгедә шулай ук профессионаллар, үз шигырен, әсәрен сөйләүчеләр, иҗади гаиләләр дә катнаша ала. Премиаль фонд $1 000 000. Тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. Рамиля ханым, иң беренче булып сүз сезгә, быел Татар сүзе бәйгесенә телевизион проект буларак шундый статус бирелә һәм аңа нинди яңалыклар кертеләчәк һәм гомумән әлеге бәйге татар телен һәм әдәбиятын саклау һәм үстерүгә нинди роль кертү турында сөйләп узсагыз иде. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, без сезне күрүгә бик шатбыз. Әлхәмдүлилләh шөкер менә шундый матур залда җыелдык. Һәм әлбәттә инде әйтеп китәсе килә, без Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесен үткәрәбез. Без аны эстафета итеп Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясеннән кабул итеп алдык. Әлбәттә бу бик җаваплы һәм мәртәбәле эш. Бу эшкә алыныр алдыннан бик күп уйлаулар булды, бик күп фикерләр булды. Әлбәттә инде ул шундый зур киң мәйданга чыгар өчен телевизион бәйге дип игълан иттек без аны. Телевидениене үзегез беләсез, бу төп оештыручы ул Яңа гасыр каналы, ТНВ каналы. Biz инде Шаян ТВ каналы бергә эшлибез һәм ул бик күп кенә бу проектларның бөтенесе дә ТНВ Татарстан, ТНВ Планета каналларынан күрсәтеләчәк һәм әлбәттә инде Шаян ТВ каналыннан да күрсәтеләчәк. Biz инде бу проектны, Татар сүзе проекты уже безнең башланып китте бит инде. Ул Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасындагы яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән бергә әзерләнә. Чынлап та бик кызыклы проект. Без аңа бик рәхәтләнеп, бик шатланып кабул иттек бу проектны. Бу безнең Шаян ТВ каналын беләсез бит инде, телевизион кадрлар біз үстерәбез, Шаян ТВ каналында нәфис сүз осталарын үстерәбез һәм безгә бу бик шундый зур бүләк булды бу Татар сүзе проекты. Гомумән алганда именно Татар сүзе гомумән минем өчен, шәхсән минем өчен һәм бездә эшләүче, безнең гомумән алганда ТНВ каналында эшләүчеләр өчен бик зур бәягә ия. Бу сүз татар сүзе булырга тиеш бит инде. Без татарлар, безнең сүзебез үткен булырга тиеш, кыю булырга тиеш һәм ул әлбәттә инде буыннан буынга күчергә тиеш. Biz инде Шаян ТВ каналы шушы буынны үстерүче, татар телендә эшләүче, үзегез беләсез, бердән-бер канал. Рамиля ханым, тагын бер сорау, быелгы белән былтыргы белән чагыштырганда жюри составы үзгәрдеме һәм быелгы жюрида кемнәр бар? Әлбәттә, жюрида безнең инде үзгәрешләр бар. Безнең жюри рәисе, язучылар советы рәисе, язучылар союзы рәисе, гафу итегез, Ркайл Рафаил улы Зәйдулла, менә Рамил Шыңгыз улы Тұхфатуллин, безнең Хафизов Ирек Галимулла улы. Әлбәттә, без менә тыгыз элемтәдә эшлибез алар белән. Шулай ук безнең Гүзәл Сагитова бар жюрида. Искәндәр Гыйләҗев, Луара апа Шакирҗанова. Луара апаны без бик яратып эшлибез аның белән күптәннән. Ул бит инде безнең нәфис сүз остасы да үзе һәм ул безнең һәрбер фикерне яклап, гомумән алганда татар сүзен өчен янып торып киюче жюри безнең әгъзалары. Әлхәмдүлилләh. Рәхмәт. Рамил әфәнде, сүз сезгә. Гомумән бу билгеле шундый риторик сорау, ләкин менә татар сүзе нәрсә ул? Һәм нәфис сүз өлкәсендә гомумән бераз гына кытлык бар. Бүгенге көндә ягъни нәфис сүз жанрында эшләүчеләр менә шушы конкурс
ул күпмедер дәрәҗәдә әлеге кытлыкны юкка чыгарамы, гомумән яңа кадрлар китерә һәм аларны чын мәгънәсендә профессионаллар итү, сәхнәгә чыгармы бу бәйгенең төп максаты, я булмаса татар теленә һәм әдәбиятына максималь рәвештә күбрәк халыкны тартумы? Гомумән сүз ул сакраль феномен. Хәтта изге китапларда да язылган беренче булып сүз булган. Әлбәттә, сүз гомумән ул зур көчкә ия. Сүз белән рәнҗетергә була, юатырга була, хәтта үтерергә була. Татар сүзе ул инде газиз ана телебезне саклау, яклау дигән сүз. Әгәр дә татар телендә шигырь укыйлар икән, спектакльләр уйнала икән, җыр яңгырый икән, димәк татар теле исән. Менә безнең максат та шул. Мин шулай дип уйлыйм. Исән имен киләчәк буыннарга газиз ана телебезне тапшыру. Һәм бөтен яктан да актив эшләү таләп ителә шуның өчен. Ә инде кәсепне сайлау, һөнәрне сайлау дигәннән, әлбәттә бу нидер баскыч. Монда инде барыбызга да мәгълүм, гомум тенденция бүгенге көндә гомумән нәфис сүзгә ихтыяҗ кими бара. Эстрадада бигрәк тә. Хәзернең шул кадәр җил тизлеге белән килеп югала торган информацион заманда яшәбез ки, кеше заг иттереп, мәсәлән, поэма тыңларга аның ничек дип әйтим инде, теләге хәтта юк. Бу инде заман үзенең метаморфозалары, без барыбер тырышырга тиеш. Барыбер бер катлам кешеләр, сәнгати кешеләр, сәнгатьтә, мәдәниятта булган кешеләр, алар әлбәттә инде бу юнәлешкә сүрелмиләр. Киләчәктә менә шул нәни балалардан башлап, үсмер балалардан башлап, шигырияткә, гомумән әдәбиятка татар сүзенә мәхәббәт тудыру. Кем белгән, бәлки алар кызыксынып китеп, киләчәктә чынлап та зур сәхнәләрдә уйнарлар. Һәм әлбәттә аларның беренче чиратта барлау кирәк. Барлау менә беренче килде икән, ул күренә барыбер, күзләре яна. Ул инде рәхәтләнеп, шуңа бирелгән була. Менә шул балаларны әкренләп үстергә кирәк, киләчәктә профессиональ сәхнәләрдә уйнар өчен. Минем фикерем шул. Бик зур рәхмәт һәм тагын бер сюжет карап алыйк, игътибар экранга. Урал тауының далага аргылган дулкыны өстендә җәяүле җилкән булып басып тора. Рания Усманова узган ел хәвәскәрләр арасында проза номинациясендә беренче урынны яулаган. Ул Ләйс Зөлкарнәйнең Җилкәнле тау нәсрен сөйли. Конкурсның гала концертында йөкле килеш чыгыш ясадым. Бу нәни кызым Нәргиз белән икебезнең җиңү дип искә ала ул. Хәзер алар буш вакытларында китапларны бергәләп укыйлар. Ул шул хәтле бай әсәр дип әйтим, нәкъ менә сүзгә, матур сүзләргә бай. Мин хәтта аны укыганда да әле бер-ике яңа сүз, үзем өчен яңа сүз таптым. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген. Я булмаса үзем үзгәрә. Артем Пескунов узган елгы конкурста поэзия номинациясендә икенче урынга лаек дип табыла. Ул Разил Вәлиев шигырь белән чыгыш ясый. Шигырь язучы яшьләрбез күп, аларны ачарга һәм танытырга кирәк ди ул. Бу жанрда катнашырга теләүчеләр өчен үз киңәшләрен бирә. Шигырьдә бигрәк тә көчле инде аның мәгънәсен ачарга кирәк бит. Шигырь бит инде ул шәшмә әсәр түгел, анда бар бөтен хисләр дә ачылып ятмый. Теге юл арасын укый белергә кирәк. Әзрәк язучыны белергә, әзрәк тә түгел. Язучыны белергә кирәк. Конкурста катнашырга теләүчеләр арасында яшь чикләве юк, таланты булган һәр кеше үзен сынап карый ала. Шигырь, проза, мәсәл жанрын сайларга була. Иҗади гаиләләр һәм үзләре шигырь язучыларны да көтәләр. Иң мөһиме татар телендә булуы зарур. Конкурста катнашкан сәләтле балаларга телевидениедә эшләү мөмкинлеге дә булдырыла. Шаян ТВ-га чакырачаклар. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Татар сүзе конкурсында катнашу өчен шигырь яисә проза әсәрен сәнгатьле итеп укып, камерага төшергә кирәк. Әзер видеоматериалны бәйгенең рәсми сайтына урнаштырырга һәм анкета тутыру зарур. Барлык материалларны ТНВ Татар сүзе @mail.ru электрон сайтына юлларга мөмкин. Быел конкурсның премия фонды 1 миллион сум. Гаризалар октябрьгә кадәр кабул ителә.
Роза оештыру комитеты рейсы буларак сиңа мөгаен иң күп сораулар булар. Гомумән, яшь аралыгы буенча нинди категорияләр бар, ничә этаптан тора конкурс һәм бүгенге көндә әгәр язылучылар булса, язылырга теләк белдерүчеләр булса, алар менә шу электрон почтага гына юлларга тиешме һәм нинди форматта булырга тиеш аларның хатлары. Рәхмәт Ләйсән. Исәнмесез? Сезне биредә күрүебезгә бик шатбыз. Бәйгедә катнашу буенча яшь шикләүләре юк. Кечкенә бала да катнаша ала, олы абыйлар, апалар да катнаша ала рәхәтләнеп. Иң мөһиме, алар сайлаган матур шигырьләрне яисә проза әсәрләрне видеога төшереп безгә җибәрергә кирәк. Татар сүзе гомумән алганда ул бренд. Һәм анда катнашу инде зур дәрәҗә дөресен әйткәндә көн менә ел сайын гаризалар бик күп килә һәм алар күбәйгәннән-күбәя бара. Быелда инде гаризалар байтак җыелды. 31 октябрьгә кадәр без аларны җыябыз. Аннары соң инде жюри әгъзалары белән бергә иң-иңнәрен сайлыйбыз. Катнашучылар буенча килгәндә, номинациялар буенча килгәндә инде 2 номинация безнең, номинация проза һәм шигырь. Алар һәрберсе берничә категорияларга бүленә, һәрберсе тигез. Димәк, беренче категория ул 10 яшькә кадәр, икенче категория 11 яшьтән алып 17 яшькә кадәр, аннары соң өченче категория 18 яшь һәм өлкәнрәкләр катнаша ала. Дүртенче категория үзе язган шигырь яки проза җибәрә алалар, үзләре шуны сөйләргә тиешләр. Киләсе категория ул иҗади гаилә һәм профессионаллар. Иҗади гаиләләрдә артып килә, бик шул нәрсә куандыра. Чөнки менә күптән түгел генә узган гала концертта инде без күрдек бик күп иҗади гаиләләр һәм алар үз балаларын да татар мөхиттә үстерәләр һәм бу үзенә бер сөенеч. Менә Артемның да карап үттек бит инде сюжетны ничек матур итеп һәрбер сүзнең тәмен, ямен белеп сөйләве бик сөендерә. Һәм менә кичкенә балалар безнең конкурска килгән катнашучы балалар шуны күреп, үзләре дә менә татар сүзнең кадерен белеп, шушы конкурста катнашырлар дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт. Димәк, профессионал хәвескәрләр алар аерым. Әйе, Алар исәптән гаиләләр дә шулай ук, ягъни Айрым номинацияларда. Һәм әлеге бәйгенең нигезләмәсен каян табып укырга мөмкин? Нигезләмәсе бөтен җирдә дә бар, урысча телендә дә, татарча телендә дә, tnv.ru сайтында, Шаян ТВның рәсми сайтында бар. Анда кирип танышырга мөмкин. Шунда гаризаларны кабул итәргә, без кабул итәбез гаризаларны айрым үзенә саклап, аны айрым тутырып, безгә җибәргә кирәк булыр. Һәм Роза, син менә әйтеп уздың, 31 октябрьгә хәтле әлеге гаризаларны кабул итә, аннары соң жюри әгъзалары аларны караячак, аннан соң нинди этап? Аннары соң без җиңүчеләрне чакырабыз телевизион тапшыруларда катнашыр өчен, һәм инде җиңүчеләр белән аерым гала концерт булачак. Шул гала концертта бүләкләү Гала концерт кайчан планлаштырыла? Гала концерт апрель айларында, март, апрель айларында. Һәм менә минем истәп әйтәсем килә, телевизион бәйге дип әйтеп киттек бит инде безнең барлыгы 30 җиңүче була. Менә шушы 30 җиңүчегә без аерым-аерым алар үзенең әсәрләрен сөйлиләр, аерым-аерым тапшырулар була инде һәм әлбәттә без аны бөтен социаль челтәрләрдә, бөтен телевидение, бөтен радиоларда таратабыз. Менә аны ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларында гына түгел, ГТРК һәм шулай ук менә безнең гомумән алганда Татарстанда нинди каналлар, нинди шундый радиолар бар, бөтенсендә дә аудио варианты да булачак аның. Шуңа күрә бу җиңүчеләрне бөтен дөнья беләчәк, бөтен дөнья татар сүзенең җиңүчеләре белән горурланачак. Чөнки без татарлар, без бит инде шундый көчле халык, безнең үзебезнең сүзебез булырга тиеш. Һәм менә әле генә сюжетта әйтеп китте Рания, мин үзем дә әле бик күп матур сүзләр өйрәндем дип инде. Матур сүзләр өйрәнергә һәм тәмле итеп татар телен өйрәтә торган бу татар сүзе бәйгесе һәм шулай ук әйтеп китәсем килә, балаларны татар мөхитенә тарта торган бу бәйге, менә гаиләләр белән катнашкач, алар гаиләдә бит инде күп очракта без өйрәнәбез, татар телен гомумән гына үзебезнең туган телебезгә мәхәббәт уята, татар сүз инде этәргеч булып тора. Мөмкин булса, менә әлеге бер фикер килгән. Менә безнең хәзер бит белүгезчә комиссияның вәкаләте киңәйтелде. Хәзер инде комиссия безнең татар телен саклау буенча гына түгел, һәм безнең Татарстанда яшәгән халыкларның вәкилләренең телләрен үстерү мәсьәләсе дә каралган. Шуңа күрә бик кызык булыр, әгәр дә менә шул бездә 173 халык вәкилләренең
теләгән кешеләре катнашса, татар телендә шигырьләр, әдәби әсәрләр укыса, минемчә, ул үзенә күрә бер кызык кына мозаика булыр. Киләчәктә татар халкы, үзебезнең татарларда, аларның конкурсларда, аларның телләрендә шигырьләр укыса, минемчә, ул бер яңалык булыр. Менә шундый Демәк, аларның да катнашу мөмкинлеге бар. Шикләүләр юк. Төрле милләт безнең менә аларны чакырабыз катнашырга. Татар телендә 2 номинация бар, 2 номинациядә дә катнашсалар, без бик шат булабыз. Рәхмәт. Ирек әфәнде, сүз сезгә, сез жюри әгъзасы буларак, гомумән катнашучылар нинди критерийларга карап бәяләнәчәк? Бу бөтен кешене иң кызыксындырган сораудыр. Микрофон. Хәерле көн, исәнмесез? Менә әле генә сөйләшеп киттек, бит Рамил әфәнде әйтеп китте. Башка милләт кешеләр дә катнашалар дип. Сүз дә юк, монда инде профессионаллар белән башка милләт кешеләре арасында аерым караш булачак. Чөнки без бит инде татар сүзен, әлбәттә, алар үзләренең сүзләрен җиткерәчәк татар телендә. Профессионаллар белән аларның сүзе юк, чагыштырып булмый. Иң беренче татар сүзендә без инде әлбәттә фикереңне җиткерү, татар телендә чиста матур сөйләшү һәм дә иң төп фикер шул инде, фикереңне җиткерү иң төбе. Аннан инде менә бу шаян Тованың алынуы тагын бик әйбәт, чөнки безнең кичкенә нәни дусларыбыз алдан ук шушындый зур бәйгеләр булганлыктан татар әдәбияты белән таныша башлыйлар. Шушындый бәйгеләр булганда татар әдәбиятына, татар шагыйрьләренең иҗатлары белән танышалар. Монсы тагын зур бер плюс булып тора дип әйтер идем мин. Менә башка бәйгеләрдә дә, мисал өчен, шул тышкы кыяфәт, сәхнә киеме, ниндидер теге өстәмә видео куллану, алар да кай вакыт балалар өсти әлеге конкурста андый. Әлбәттә, сүздә юк. Әгәр дә безнең менә шул әйтеп киткәнебезчә иҗади гаиләләр, алар бит инде киләләр, үзебезнең матур костюм, татар костюмнарыннан киенеп килсәләр, әлбәттә, ул аларга баллар өсти. Нишләп әле кайберләре шул ук шигырьләр сөйләгәндә иҗади гаиләләр үзләренең безнең костюмнардан киенеп, үзләренең курай яки гармуннарын да кушып җибәрсәләр, бу бит инде аларның иҗатына тагын өстәмә плюслар дигән сүз. Әлбәттә, менә киемнәргә килгәндә, дөрес әйтәсез, Ирек әфәнде, чынлап та, мәсәлән, сезнең сөйлисез икән шигырь, мәсәлән, аның эчтәлегенә карата киенәсез икән, бу бик яхшы гамәл, миңа калса. Чөнки бу бит телевизион вариант бит инде ул аерылып торырга тиеш. Сәхнәгә чыкканда, гала концертта бәлки башка безнең тәкъдимнәребез булыр, ләкин мәсәлән, шулның шигырьнең яки прозаның эчтәлегенә карап киенсәләр, һәм әлбәттә нинди реквизитлар була икән, алар аны кулланырга тиеш, әлбәттә. Бу инде спектакль дип аталырга мөмкин. Шулай бит, Рамил әфәнде. Ул бит номер буларак кабул ителә. Номер инде ул үзенә менә төрле элементлар тәшкил итә. Шул костюм, әйтегендә музыкаль ярдәм белән, видео ярдәм белән ул тулыландыра номерны. Шуңа күрә ул тәэсир итү көчәя. Хәзер бит инде мөмкинлекләр бик күп. Камера да бар, кулыңда бөтен нәрсә бар. Костюмны да алып була, тектереп дә була, теләсәң. Шуңа күрә фантазиягызны җыйгыз да алга. Һәм иң мөһиме, татар классик язучыларына мөрәҗәгать итсәгез, без бик шат булыр идек менә бу конкурста катнашырга теләүче, бу бәйгедә катнашырга теләүчеләргә шуны әйтәсем килә, чөнки безнең төп максат менә шушы татар классик язучыларының әсәрләрен популярлаштыру һәм әлбәттә бик күп кенә әсәрләребез бар. Алар кайберәүләре югалып бара дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Ынтылып бара, югалмый, ынтылып бара. Дөрес әйтәсез, менә шуларны без bir kim сөйләмәгән әсәрләрне сөйләсәгез, без бик шат булырбыз. Bir kim сөйләмәгән шигырьләрне сөйләсәгез, бик әйбәт булыр иде. Чөнки бу бер караганда популярлаштыру да һәм барлау да безнең әдәби мирасыбыз бик бай. Аны бит белергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Бу татар сүзендә катнашу бик зур җаваплы эш һәм әлбәттә инде бик четерекле эш, чөнки эзләнергә кирәк, китапханәләргә барырга кирәктер бәлки. Менә бу бик иҗади һәм бик кызыклы бәйге. Рәхмәт, һәм тагын бер сорау.
үсеп килүче буында татар теле бүгенге көндә кызганыч, ләкин бик камил дәрәҗәдә түгел. Менә татар сүзе халыкара бәйгесендә катнашу өчен бу шик булып торамы, я булмаса инде әтиәннәргә катнашучыларга куркырга кирәк түгел, килегез үзегезне сынап карагыз дисезме сез? Бердә куркасы түгел, безнең менә Шаян ТВ каналында киләләр балалар, кайбер вакытларны акцент белән сөйләшәләр, кайбер вакытны сөйләшә белмиләр, мәсәлән, алар өйрәнеп китәр, менә шушы мөхиткә эләгәләр. Бу бит инде менә татар мөхите дигән сүз татар сүзе ул. Һәм катнашсыннар, без быел мәсәлән алар акцент белән сөйләшә икән, икенче елга алар инде башкача карый башлаячаклар, үз өстендә эшлиләр. Әлбәттә, инде без үзебезнең рекомендацияләребезне бирәчәкбез аларга. Гомумән алганда үзеңне күрсәтә белергә кирәк, татарлар үзләрен күрсәтә белергә кирәк һәм шунда инде алар күрәләр, кемнәр җиңгән кешеләрне күрәләр. Чөнки менә без бу 30 программа эшлибез, бит телевизион программа, аудио һәм телевизион программа. Алар аны ишетә, күрә алачак. Бу бик зур, алар өчен зур дәрес булып торачак. Менә татар теленә тартылган балалар өчен гомумән алганда безнең татар балалары бик сәләтле алар бу халыкара бәйге булгач бит инде безнең төрле илләрдә яшәүче, төрле дөньяга сибелеп яшәгән bütün татар балаларын, гомумән татар кешеләрен без чакырабыз бу бәйгедә катнашырга. Әлбәттә, телевизион бу бәйге ТНВ.ру сайтында да булачак, Шаян ТВ.ру сайтында булачак бу программалар. Кайчан телисез, шунда ачып карарга мөмкин һәм өйрәнергә мөмкин. Бу бәйгенең бит әле тагын әҗере дә бар. Үзегез күреп киттегез суммасын. Шуңа күрә балалар катнашкан вакытта да алар бит инде үзләренең дусларына да киләчәктә әйтергә мөмкиннәр. Менә мин былтырлары татар сүзендә катнашкан идем. Шунда җиңдем, мин шуның хәтле акча алдым. Шуннан бит инде аның икенче дуста да кызыксынып китә иде. Әле мин дә өйрәнеп карыйм әле. Мин дә өйрәнәм, мин дә җиңәм дип, шуңа күрә бу бит инде татар сүзенең әҗере дә булгач, балаларны тагын да бер кызыксындыру уята дигән сүз. Стимул. Әйе, бездә барлыгы 30 җиңүче булачак инде, әмма ләкин без монда татар сүзе аркылы үзебезгә кадрларны җыймакчы булабыз. Шуңа күрә әгәр дә ки җиңү яуламасалар, без менә килгән гаризалардан сәләтле балаларны, сәләтле кешеләрне күзәтеп, аларны әлбәттә инде безгә үзебезгә чакырырбыз киләчәккә. Җиңүчеләргә бик саллы сумма, Роза, әйтеп китәсеңме? Әйе, премиаль фонд безнең 1 миллион сум, һәм инде һәрбер категориядә аерым бер сумма язылган. Аны әйтеп китәргәме? Әйтеп китәргә, әлбәттә. Әйдәгез. Безнең димәк ике номинациядә да берничә категория әйтеп уздым инде мин һәм һәрбер номинациядә менә шундый категориялар. Беренче категория 10 яшькә кадәр балалар, беренче урын өчен алар 23 мең сум ала. Монда инде 13% кертелгән. Алардан бит инде салым алалар 13%. Менә 20 сум кулга алсыннар өчен без 23 мең сум куйдык. Премиаль фонд җиңүчеләр тулы бер сумма алсын өчен инде. Икенче урын 17,250 сум, өченче урын 11,500 сум. 11 яшьтән алып 17 яшькә кадәр балалар, алар инде беренче урын өчен 34,500 ала, икенче урын өчен 23,000 ала, өченче урын өчен 17,250 ала. Бу премиялар алар ике номинациядә дә каралган. 17,250. Әйе, 17,250 сум. Әйе. 18 яшь һәм өлкәнрәкләр катнашучылар арасында беренче урын 46 мең, икенче урын 34,500, өченче урын 23 мең. Димәк инде кулларга алар 20 мең ала, беренче урын монда инде 40 мең ала, 45 мең ала. Үзе язган шигырьләр, әсәрләр, сөйләүчеләр, алар инде беренче урын 57,500 сум ала, икенче урын 46 мең сум ала, өченче урын 34,500 сум ала. Иҗади гаилә беренче урынга без 92 мең сумны куйдык, чөнки гаилә зур, анда инде һәрберсенә җитәрлек булырга тиеш. Әйе, икенче урын 69 мең, өченче урын 46 мең. Профессионаллар инде алар һәр вакыттагыча зуррак суммага ия, беренче урын 115 мең сум, икенче урын 80,500 сум, өченче урын 57,500 сум. Менә шулай. Әлбәттә, менә бу хәзерге вазгыять үзгәреп тора, ләкин Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары һәм шулай комиссия рәисе Марат Гытыф улы Әхмәтов бу акчаларны аларга тәкъдим итте. Менә вазгыять үзгәреп торса да, премиялар үзгәрмәде. Нәкъ шундый акчалар калды һәм миллион сум гомумән алганда премиаль фонд безнең. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Татаринформ. Рузилә Мөхәммәтова, Татаринформ. Менә Рамиля ханым
башлаганда ике сүз кулланды. Бу элек филармонияны кыйдым бу конкурс, хәзер ТНВга күчкән. Эстафета һәм бүләк сүзләрен. Бу филармония моны оештырудан үзе баш тарттымы, яки аны сезгә гомумән аның сезгә күчү юлларын ни өчен филармония гомумән хәзер монда катнашучылар исемендә дә юк, ни өчен шулай килеп чыкты? Катнашучылар исемендә юк дип алар катнаша алалар. Исемендә гафу Әйе, бу эстафета һәм бу бөтен татар бәйгесе, бу татар сүзе бит. Без инде аны бүлә алмыйбыз. Менә бу оешма үткәрергә тиеш, теге оешма үткәрергә тиеш дип. Бу телевизион бәйге. Телевизион бәйге ул ТНВ каналы, ТНВ Планета каналы, үзегез без Шаян ТВ каналы. Бу хәзер телевизион бәйге булгач, аны без үткәрәбез, без аны эстафета итеп кабул иттек. Һәм бүләк дигән мәсьәләдә, әйе, бүләк, без беләсез, җанып көеп яшибез. Шаян ТВда шундый зур бәйгеләр булырга тиеш. Чөнки бу бәйгеләр балаларны бөтен яктан үстерәләр. Татар телендә сөйләшергә, татар теленең тәмен белергә, татар телен үстерергә һәм әлбәттә әдәби мирасыбызны барларга һәм киләчәктә Шаян ТВ каналында шундый балалар эшли һәм тагын да бик күп балалар килергә тиеш. Ул балалар үсәләр дә үзегез беләсез ТНВ каналына киләләр инде. Бездә инде ничә еллар бара инде менә бу хәзер 35 ел дәвамында балалар тапшыруларында, телевизион тапшырулары тәрбияләнгән балалар бөтенесе киләләр ТНВ каналына. Күбесе тамашачылар булып дип әйтүем мин һәм әлбәттә инде кадрлар әзерләүдә дә безнең Шаян ТВ каналы шундый зур роль уйнап тора һәм бу татар сүз инде Шаян ТВ өчен зур бүләк. Мин аны тагын бер кат әйтәм, мин бик рәхмәтлемен менә бу комиссияга, безгә шушы татар сүзе халыкара телевизион бәйгесен безгә эстафета итеп тапшырганнар өчен. Киләчәктә дә менә шундый бәйгеләр булып, балаларны үстерүдә, татар баласын үстерүдә зур этәргеч булып калыр һәм калачакта татар сүзе. Чөнки без татарлар, без татар сүзен яхшы итеп әйтә белергә тиеш. Канәгатьләндердеме минем җавабым, Рузилә? Юк. Беләсезме, мин сезнең елмаюыгызга карадым да, менә шуны гына өстәмәкче булам. Кемнең ихтиярында, яки янда теләгендә булмаган бу карар, һәр хәлдә минемчә файдалы булачак. Чөнки бу киңрәк мөмкинлекләрне ачачак. Беренче чиратта телевизион вариантында булачак. Аннан соң минемчә бер үк урында һәр даим нидер бер яңа кабатлана торган төсмерләр белән, таләпләр белән чыгу, ул ничектер алҗыта кебек. Монда үзенә күрә бер яңарыш кебек тоела миңа һәм әлбәттә телевизион яктан инде киңрәк аудиторияга багышланачак һәм аны күп кеше күрә алачак. Чөнки бу бит инде гала концерт кына күрсәтәләр иде. Менә һәм шуны белән тәмам. Бу бәлкем процессларны да күрсәтү булыр. Әлбәттә, әлбәттә. Анда инде үзенә күрә үзек менә шул ничек барганын, бөтен процессларны күрсәтү булыр. Минемчә, бу күпкә файдалырак. Татар сүзен киң мәйданга чыгарабыз без. Рәхмәт, тагын сораулар. Әйдә, Рузилә, сине сагындык. Мин нигездәмәне карап чыккан идем. Анда чынлап да ТНВ кешеләре үзләре катнаша алмый дигән пункт бар. Жюри әгъзаларының туганнары катнаша аламы? Чөнки филармония шушы әйбер белән бераз былтыр кәефне төшерде. Оештыручылар. Туганнары катнашты. Әйе, аны бөтен кеше белә, Рамилә дә белә. Быел бу әйбер ничек хәл Юк, быел андый әйбер булмаячак. Бездә жюри әгъзаларының туганнары, дуслары дигән сүз юк. Чөнки без күп фамилияларны жюриларга, алар видео буенча күрәләр инде әлбәттә, күрәчәкләр, әйме. Менә без балачак җырында аудио гына тыңлыйбыз, кем икәнлекне белмиләр, җиңүчене 5 җырны гына сайлагач беләләр кемне авторлар икәнлекне, әйме. Без монда да бераз монда видео булгач инде әлбәттә алар видеодан күрәләр, ләкин исем, фамилия кая икәнлекне безнең жюри белмәячәк. Оннан сайлап алгач кына беләчәк, шифрланган безнең бөтен әйбер. Әлбәттә инде бездә туган тумачалык, без татарлар, без андый туган тумачалык
Нәрсә дип әйтим инде? Бездә туган тумашалык бар, ләкин жюри һәм ТНВ каналында эшләүчеләр монда катнаша алмыйлар, жюри туганнары. Аның ни зыяны бар? Мәсәлән, мәсәлән, бу әфәнденең туганы берәр матур итеп. Халыкара барлык конкурсларның нигезләмәсендә ул язылган бит. Мин дә әгәр дә кушылып китәм, Рәмилә ханым белән дә, Рәмилә белән дә килешәм. Әгәр дә ул үзенең татар сүзен җиренә җиткереп төгәл итеп әйтә икән, барлык комиссия әгъзалары да аның ишата икән, монда миңа калса гаеп юктыр. Әлбәттә, монда бит коллегиаль хәл ителә. Монда теге туган тумачалык дип алар белмәскә дә мөмкин бит аның туган икәнен. Ну, минем хатын сөйләсә беләләр инде, ул артистка буларак. Коррупцион элементлар эзләргә. Рәмилә абыйның сияпа сөйләсә. Бу бит шуның белән бәйле. Имештер инде, имеш-мимешләр, туган тумачалык һәм Әшнәлек булырга тиеш түгел дигән мәгънәне әйтәсең. Безнең беренче урында сәләт тора. Әгәр дә ки кеше сәләтле икән, әгәр дә ки ул сүзен җиткерә икән, һәм bütün шартларга туры китерә икән, әлбәттә без аңа беренче урын бирмичә булдыра алмыйбыз. Монда мин әйтеп китәсем килә, Рүзилә ханымның тел тибен мин аңладым. Әлбәттә, без бит инде конкурслар булгач, bütün кеше дә катнаша ала, ләкин ТНВ каналында эшләүчеләр катнаша алмый. Безнең бер генә бәйгедә дә катнаша алмыйлар алар. Һәм әлбәттә жюриның туган тумачаларына килгәндә, миңа калса алар да катнаша алмыйдыр. Аны кем барлый? Анысын жюри Рүзилә барлый. Әгәр дә заявкалар була икән, алар катнашалар бит инде, аны жюри әгъзалары барыбер караячак. Бу бик мөһим мәсьәлә түгел. Әшнәлекләр булмас. Иң әйбәте татар сүзен бер итеп берәгәйле әйтеп әйтсеннәр. Рәхмәт. Тагын сораулар. Идәгез яшьләр. Ошыгыз. Масалар профессиональ артистлар, профессиональ катнашучыларга ни өчен зуррак бәя куела? Аны ни өчен шулай дип билгеләдегез? Профессиональ һәм профессиональлек каян аерыла? Ул профессиональ театрда эшләгән булырга тиешме? Әллә укыган гына булырга тиешме? Эшләмәскә ул кибиттә дә эшләргә мөмкин. Юк, безнең нигезләмәдә язылган ул театрда яки менә шундый театрда мәдәният өлкәсендә эшли торган кеше булырга тиеш. Бу инде әлбәттә суммаларга килгәндә чынлап та профессионалларга шулай түләнергә тиеш дип уйлыйбыз. Бу дөрес карар. Минем фикерем башкача. Гафу итегез, безнең менә шундый демократик булырга тиеш монда вазгыять. Минем шулай түгел. Беренчедән, әгәр дә профессионал кеше, театр кешесе, артист сәхнәгә чыга икән, ул кәсепле кеше. Ул аның һөнәре, төп һөнәре. Һәм шул ук, мәсәлән, 7 яшьлек кыз яки малай чыга икән, bütün ихласлыгы белән безне җәлеп итеп, шундый тәэсирле итеп яңгырата икән шигырен. Минемчә, мин күбрәк приоритетны ул балага бирер идем. Шул ук матди яктан. Чөнки бу мин аңлыйм, аның төбендә мәгънәсе шулай ярдәм итү, матди ярдәм итү артистларга, башкаларга. Ләкин минемчә, монда эталон буларак нидер үзебезгә барларга кирәк аны. Ул безнең театр артистлары сөйләгәндә, әлбәттә алар зур профессионаллар, алар 10 еллар буе эшләп киләләр. Ләкин матди яктан да бераз тигезләтерим киләчәктә. Ләкин бу минем бары тик тәкъдим генә, әгәр дә кабул итсәгез, кабул итәрсез. Суммалар бик әйбәт, премиаль фондта миңа калса беркем дә үпкәләмәячәк. Балла да укулына 20 мең сум алса, шигырь сөйләгән өчен бу да бик сөйнечле нәрсә. Һәм әйтеп китәсем килә, менә бу профессионаллар ни өчен монда катнашалар? Бу бер бәйгедә, шундый татар сүзе бәйгесендә алар катнашалар, бергә үзешчәннәр дә һәм профессионаллар да балалар үрнәк алалар. Чөнки менә без ничә еллар инде бу бәйгеләрне үзебездә үткәргәнбез, мен жюрida да утырганым бар. Барыбер менә күп кенә бәйгеләрдә катнашалар иде театр студентлары, театр училищесында укучылар, сәнгать институтында укучылар катнашалар идеме. Барыбер гала концертка чыккач бала күрә, үрнәк күрә. Менә мин шулай сөйләр, миңа менә шулайрак сөйләргә кирәктер. Менә аның ул башкача чыгыш ясады дип, бу бик зур үрнәк алар өчен инде дип уйлыйм. Һәм мин ялгышмыйм. Чөнки мин балалар белән инде узак 30 елдан бергә, 30 еллардан артык эшлим, безгә үрнәк. Беләсез, мин өчен генә әйттем аны. Чөнки менә әзерләнгәндә күпме көч сарыф итәләр алар. Шул ук балалар, әти-әниләр, костюмнар тегәләр, башкасы чыгымнар да шактый бит. Мәсәлән, ул
Хабаскарда яки профессионал сахнада менә әйтегендә еллар буе шул бер шигырьне яки поэманы сөйли икән, ул аның әзер, бөтенесе әзер, ул тегене бу сахнада икенче сахнага күчерә. Шуңа күрә исәптә торырга кирәк минемчә, менә күпме гомумән матди яктан сарыф ителгән һәм иҗади ягыннан күпме менә көч куйганлыктан анда да нәтиҗәгә минемчә йогынты ясарга тиеш. Әлбәттә, профессионалларга аерым таләп булачак. Алар татар язучыларының беркем укымаган әсәрләрен укырга тиешләр. Менә мин мөрәҗәгать итәм. Зинһар өчен игътибарга алыгыз. Мәсәлән, балалар инде алар күп очракта бәлки күп укылган шигырьләрне дә укырлар һәм проза әсәрләрен, инде профессионаллар алар шуңа игътибар итәргә тиешләр. Беркем укымаган һәм әлбәттә онытылып бара торган әсәрләрне күтәрергә тиешләр алар. Чөнки аларның тәҗрибәсе дә зур һәм мөмкинлекләре дә күп. Рәхмәт сезгә. Хәерле көн, ярыймы? Хәзерге минутларда безнең ВКонтакте социаль сәхифәсендә туры эфир бара һәм анда тамашачылар кызыксына. Алдагы елларда сөйләнгән әсәрләрне башкарырга ярыймы? Аларның соравын җиткерәм. Бик күпләр кызыксына. Әлбәттә, инде әгәр дә ул тиешле дәрәҗәдә аны башкара икән, мөмкин, әлбәттә. Җиңүчеләр рәтендә булмасалар әгәр. Алдагы елларда катнашып җиңү яулаган кешеләр яңадан катнаша аламы әлеге бәйгедә? Бәл юктыр. Алар катнаша ала, ләкин 3 ел дәвамында җиңүгә өметләнмәскә кирәк. Ягъни алар катнаша, ләкин алар конкурстан тыш карала. Шулай? Әйе. Аңлашылды. Тагын сорау бар иде. Унамчы Рузилә апа. Әйе, Рузилә. Миңа да бар. Җиде кешедән тора мәртәбәле жюри. Менә бу жюрины карыйм. Һәрхәлдә Рамил Шингитович та, Гүзәл Сәгыйтова да, Рафаил Зайдулла да, алар меңләгән видеоны карап утырмый, алар 2-3 этапта гына беренче отбордан соң узганнарын карыйлардыр дип аңлыйм. Аның аларга вакыты җитмәячәк. Беренче этапта монда син карыячаксың, что ли, аларны? Тагын кем карыячак аларны? Бер мин генә түгел бит инде, Рузилә. Безнең оргкомитетта кешеләр бик күп. Мин сиңа әйтә алам, икәүбергә карыйбыз. Ни дәрәҗәдә намуслы карарга уйлыйсың? Намуслы каралаячак, чөнки безнең бөтенләй бер уйланылган, номинациялар бүленелгән. Без инде аны кабул итеп алганда ук номинацияларны бүлеп барабыз. Без аерым почта ачтык, әйме? E-mail, анда бөтен әйберләр язылган. Һәрбер нәрсә безнең үзегез беләсез, безнең ТНВ каналында һәм Шайн ТНВ каналында һәр вакытта тәртип. Biz аны бик алдан уйладык, чөнки бик күп мөрәҗәгать итүчеләр күп. Бу талмасы өчендә, бөтен әйбер өчендә, менә алар жюрилар кайчан телиләр, шунда алып аны карый алалар. Һәм әлбәттә беренче килгән икән инде, мәсәлән, анкетлар без аны карыйбыз, дөрес язылганмы, тавышы дөрес язылганмы һәм дөрес төшерелгәнме, шуннан соң алар без аны жюриларга җибәрәбез. Безнең оргкомитет составы бик көчле, шулай. Оештыру комитеты, Оештыру комитеты шуңа күрә бер шигырь дә игътибарсыз, бер әсәр дә игътибарсыз калмаячак. Аны иң беренче оештыру комитеты карый, дөрес туры килгәнме, юкмы, тавышы бармы, мәсәлән, видеосы бармы дип. Әлбәттә, аннары инде жюри. Biz бүленеп эшлибез. Мәсәлән, бер караганда 3000 эшне карый алмыйбыз инде, әлбәттә. Безнең бөтенләй бердә оештырылган, зинһар бер шулай күрмәгез. Уйланылган. Тагын сорауларыгыз булса, рәхмәт итегез. Безнең өчен кайгырткан өчен рәхмәт инде, Рузилә. Күп булачак, без аны бик яхшы аңлыйбыз. Жюрилар да бик яхшы аңлый. Менә сезгә мөрәҗәгать иттеләр бит хәзер, турыдан тур барабыз. Элек катнашкан шигырь сөйләүчеләр, артистлар дип әйтимме, башка бу елны аларның хаклары юк катнашырга дигән, аларның күңелләре сүрелмәсен, чынлап та. Аларның бит бу инде үзебезгә дә бер шундай ишарә, димәк кызыксыну бар. Аларны 3 ел дисезме? Җиңү яулаган. Әгәр дә ки шушы 30-лыкка кергән кешеләр, алар җиңү яулаган. Беренче урыннарны алган кешеләр генә бит. Шул турыда сүз бар. Кем җиңмәгән, алар катнаша ала, үз эшләрен җибәрә ала. Катнашкан түгел, җиңгән кешеләр генә катнаша алмый. Катнашалар, ләкин призга лаек булмаслар. Катнашсыннар, бөтен кеше катнашыгыз, рәхәтләнеп. Минем дә сезгә соравым бар, менә шушында бирдә утырган кешеләрдән сорау бирәм. Сезнең дә катнашасыгыз киләме бу бәйгедә, юкмы? Акча аласыз ки? Алайса сез генә сорау биреп утырасыз, без дә сорау бирик әле. Эльвира. Нишләп ярамас? Эльвирага катнашырга ярый. Юк, чынлап та, бәлки менә сезнең дә катнашып карыйсыгыз киләдер. Бәлки сезнең дә үзегезнең татар сүзен әйтәсегез киләдер. Сездә кызыксыну уятмыймы ни? Без бит пишучы журналистлар, безнең
язу сәләтен күрсәтә торган номинация булса, без катнашырык. Ансы бит Сөйләм инде ягыннан. алтын каләм бар ансында. Татар сүзендә журналистлар да, гади сыер савучылар да катнашалар. Сыер савучылар да шулай әйтә ала. Без бит сыер гына савабыз. Без инде сөйли алмыйбыз. Катнашалар. Гаризалар бар. Шуңа күрә әйдәгез тәвәккәлләгез. Уйланыгыз әле. Журналистлар катнашкан очракта һәр хәлдә алар әлеге бәйге турында инде язу мөмкинлеге булмаячак, чөнки вакыт калмаячак. Бу аклану гына дөресен әйткәндә. Бөтен нәрсә безнең кулларыбызда. Языгыз, таратыгыз, татар сүзе бөтен җирдә булырга тиеш. Без татарлар Рузилә ханым. Рузилә миңа калса син катнашсаң бик әйбәт катнашыр идең. Рамиля ханымы да жилезный леди булып утыра инде. Нәрсә сорасаң да ул җавап биреп, миңа монда танышларым язганнар. Именно Рамиләгә сорау. Шаян ТВ-га тапшыргач, бала чарасына әйләндереп бетермәс микән ул аны? Юк, ТНВ каналы. Шаян Әллә бу балаларга игътибарга күчә барамы әкренләп? Әлбәттә, бу яшь буынны үстерү өчен бирелгән бу татар сүзәйме бәйгесе беренчедән, икенчедән инде бу ТНВ каналында күрсәтелә бу проектлар. Анда яшь буенча безнең бүленгән номинациялар. Бу балачага чарасы дип карарга кирәкми. Бу бик җиңел караш миңа калса. Балачагалар яшьтән үсәләр белеп, алар бит зур була торган кешеләр. Шуңа күрә балаларга аеруча да игътибарлы булырга кирәк. Һәм әлбәттә, бу татар сүзенең бөтен җиңүчеләре дә гомумән алганда ТНВ каналында һәм ТНВ планетында күрсәтеләчәк. Шаян ТВ каналы аның оештыру комитетында гына. Бер дә борчылмасыннар. Улылар да, кешеләр дә катнашалар. Яшь чикләүләре юк. Рәхмәт. Әйе, рәхим итеп. Хәерле көн, исәмсез. Илүзә Касыймова Ялкын журналыннан. Менә белгәнебезчә татар сүзе бәйгесе инде 2 ел булды һәм менә шушы 2 ел эчендә нинди гомуми нәтиҗәләр чыгарып була? Катнашучыларның географиясы, яшь аермасы, менә әйттегез, һөнәрләр буенча да төрле кешеләр бар дидегез. Кемнәр күбрәк катнаша? Бәлки шундый саннар бардыр, статистика һәм нинди әсәрләр күбрәк сайланыла? Рәхмәт. Статистикага килгәндә, менә безнең җиңүчеләр шулай 10 яшькә кадәр булган, 11 яшьтән 17 яшькә кадәр, 18 яшьлекләр һәм шулай ук шигырьләрне сөйләүчеләр, шигъри гаиләләр булган, профессионал катнашучылар булган. Гомумән алганда Татарстан буенча күбрәк булды катнашучылар. Без инде, мәсәлән, безнең төп максат халыкара нәфис сүзне гомумән алганда зур киң мәйданга чыгарып, татар сиблеп яшәүче татарларны тарту бу бәйгегә. Бу бит инде видео ашалар, җибәрәләр дип әйтүем инде. Катнашырга да җиңелрәк булачак. Һәм менә былтырларны катнашканнар Италия, Төркия, Казакстан, Азербайҗан, Беларусь татарлары вәкилләре булган. Шулай ук Татарстан Республикасыннан Азнакай, Актаныш, Алабуга, Арча, Саба, Балтач, Биектау, Мөслим, Сарман муниципаль районнары вәкилләре актив катнашкан. Һәм әлбәттә инде бәйгедә башка елларны 2 яшьтән алып 102 яшькә кадәр ватандашларыбыз катнашканнар. Һәм бик татар сәнгатенә булган ихтияҗны, милли әдәбиятыбызны ихлас яратуын бер кат дәлилләгән. Бу татар сүзенең 2 еллык тарихы бар. Шуңа күрә анда безнең бик күп кенә татарлар катнашты. Гомумән алганда без бик рәхмәтлебез менә бу Габдулла Тукай исемендә Татар дәүләт филармониясына. Чөнки бу бик зур чараны алар 2 ел дәвамында шулай тиешле дәрәҗәдә үткәрделәр. Хәзер инде ул телевизион вариантка күчте. Әдәби әсәрләр турында да сорадылар. Әдәби әсәрләрме? Әдәби әсәрләрне мин мәсәлән үзем тапшыларда килгәннәр иде, алар шуннан белә алам һәм шулай гала концертта булган идем. Әдәби әсәрләрне дә күп кенә язучыларның мин мәсьәләләрдә сөйләделәр бит инде алар, әйме балалар да сөйләде, анда менә хәтерлим инде. Әдәби әсәрләр бик яктыртылган иде киң. Һәм киләчәктә дә киң яктыртылыр дип уйлыйбыз. Шулай ук үзе язган шигырьләр дә бик популяр иде. Балалар дип инде безнең хәзер 15 яшьтән алып үзе язган шигырьләрне җибәрә алалар кешеләр, 15 яшьне тутырып инде һәм өлкәнрәк яшьтәгеләр инде. Менә проза әсәрләрендә һәм шигырьләрендә үзләре иҗат итеп сөйләгән кешеләр бик күп булды. Хәзер дә менә гаризалар килә, бик күп менә үзе язган шигырьләр дә бар, үзе язган әсәрләр дә тәкъдим ителә. Ничә гариза килде? Бүгенге көнгә ничә гариза килде? Гаризалар килә тора. Әйе, 100дән артты инде.
Шуңа күрә гаризалар килә һәм октябрь, сентябрьләрдә алар тагын да күпләп киләчәк дип уйлыйбыз. Алар саны артканнан-арта бара, безнең оргкомитет аларны туплап бара. Менә алдагы елларда гомумән катнашучылар саны күпме иде? Һәм быел телевизион вариант буларак сез аларның санын күпмегә арттырырга уйлыйсыз? Татар дәүләт филармониясе сүзе буенча инде 4000 3,357 гариза кеше гариза катнаштылар. Һәм инде аларны арттырырга телибез, күбрәк Без булсын. инде әлбәттә сан өчен түгел, ә сыйфат өчен эшлибез. Шуңа күрә катнашучылар күп булыр һәм әлбәттә инде без беркемнән дә кемнәндер уздырып эшләмибез. Без бөтенебез бер эштә, бер эшкә татар милләтенә эшлибез. Шуңа күрә катнашучылар күп булыр дип өметләнеп калабыз. Рәхмәт. Тагын сораулар булса, булмаган чакта алайса без матбугат конференциясын тәмамлыйбыз. Тагы бер кат исегезгә төшерәбез. Әле 31 октябрьгә хәтле гаризаларны бирү мөмкинлеге бар. Шуңа күрә катнашучыларны оештыру комитеты көтә. Жюри алдында бик зур эш тора. Меңләгән видеоны карау, шуңа күрә сезгә уңышлар һәм оештыру комитеты. Рәхмәт. Хәерле сәгатьтә. Аллага тапшырдык. Бик зур рәхмәт сезгә, яме? Хәерле имин көннәр барчагызга.